Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bundan biz bugün h harfi bilen tanışırız. H harfi bizden bik yumşak harflerden. Hem köp kişi bu harfini aytkanda yalgışa. Çünkü bizim 3 türlü h harfi var. H, h, h. Bu inişkesi. Tamakның иң аскы өлешеннән чыга. Мәсәлән, инде арып, талып утырганнан соң дип куябыз бит. Менә шул вакытта чыккан х хәрефе, ул безнең чындырыс хәрефе була инде, иң йомшак. Ләкин күбебез аны иhdina сиратал мустaqим дигәндә әйтәбез бит. Менә шунда инде хаталана иhdina әйтергә, мәсәлән, иhdина дип х хәрефен әйтә яки ихдина дип катылатып инде тамакның иң үске урыннан чыга торган х хәрефен әйтә. Менә бу нечкәлекләрне игътибарлы итәргә кирәк. Әгәр дә инде уташтырабыз икән, безнең инде мәгънә үзгәрә. Һәм шушы хәрефнең хакын тәмәгән булабыз. Бу х хәрефен өйрәнгәндә тырышырга кирәк инде берәр араб телен белгән инде, шушы хәрефне дөрес әйтә белгән укытучыга төзәттерергә, дөресме минем х хәрефем әйтә дип инде. Һәм гомумән инде хәрефләрне өйрәнгәндә бигрәк тә яхшы була укытучы белән өйрәнсәң, чөнки ул төзәтә, хаталарны аңлата һәм хәрефнең дөрес чыгу урыннарын инде күрсәтәчәк инде. Ләкин менә булай кабатлау ул искә төшерергә генә. Менә бу видео дәресләр инде искә төшерергә, кабатларга гына ярдәм итә инде. Ләкин укытучы белән өйрәнүне бер нәрсәдә алмаштыра алмый. Чөнки менә мин моннан өйрәткәндә сезнең хаталарыгызны күрә алмыйм һәм төзәтә алмыйм. Күрәмне игътибарлы карарга һәм берәр кешегә төзәттереп карарга кирәк инде. Х. Хәдә түгел, хада түгел. Х. Хи. Хай түгел, хи. Ху. Әгәр дә ху дисәк яки ху, безнең инде хата була һәм хәрефнең инде хакын бирмәгән булабыз. Х, хи, ху. Хәб. Һәм. Хәл. Хуа. Хуа ул татар телендә ирад җинсенә күрсәтә торган ул дигән сүзгә ия. То есть, русча әйтсәк, он. Менә хия, монда я хәрефе бит 2 нокталы. Монда ноктасы куелмаган. Хия. Ул хатын-кыз җинсен күрсәтә торган ул билгесе. Ягъни ана. Хуа он, хия ана. Бездә татар телендә ул була инде ул, ләкин бу ирад җинсенә, бу хатын-кыз җинсенә. Хум ул алар була күплек санда. Хум они күплек санда әйтелә. Хуа он, ул, хия ана, шул ук ул, ләкин хатын-кыз җинсенә хум алар. Менә бу хум әйтергә кирәк, алар, ягъни шулай иран җинсенә инде. Чөнки хатын-кызлар алар хунна була. Хум алар, ягъни иратлары инде. Буларны истә калдырык, чөнки Кур'анда шулай килә бу хуа хиялар инде. Зу. Әһәм. Вәһәб. Вәһәб ул әгәр дә менә монда сәкен урынына инде тагын фәтха куйсак, вәһәбә дигән тамыр, ул бирү, бүләк итү дигән мәгънәгә ия. Вәһәбә. Без вәһәб дип өйрәнек. Вәһәбә, вәһәб бирү, бүләк итү дигән мәгънәгә ия инде. Ләһәб. Ләһәбне инде Тәббәт сүрәсен ятлаган кеше инде чиратканы бар, белә. Тәрҗемәсе аның ялкын дигән сүз. Ялкын. Ләһәб. Вәһәм. Ләһум. Бихим. Минху. Минхум. Иләйхи. Иләйхим. Әмхилхум. Тагын бер. Һә. Хи. Ху. Һәб. Һәм. Хәл. Хуа. Ул. Он. Хия. Ул. Ана. Хум. Алар. Зу. Әһәм. Вәһәб.
ул бирү, бүләк итү, ләһәб ялкын, вәһәм ләһүм бихим, минһум иләйһи иләйһим әмһилһум. Ничә сүз өйрәндек? Хуа, хия, хун. 3 булды. Вәһәб, ләһәб 4-5 булды инде. Бу сүзләрне инде безгә истә калдырырга кирәк. Хәзер инде без өйрәнербез аның язылышын. Сүз башында ул безнең шулай языла. Сүз уртасында һәм инде сүз ахырында. Хәзер өчесен дә тоташтырып бергә язып карыйбыз. Шулайрак. Хә, хи, ху. Хә, хи, ху. Хәзер инде өйрәнгән сүзләрне язып карыйк. Хуа. Ул хия. Шулай ук ул хатын-кыз җинсенә. Хум. Алар ир-ат җинсе, алар ир-атлар. Вәһәбә. Нәрсә дидек? Бирү. Бирү. Бүләк итү. Аннары инде ялкын өйрәндек та. Ләһәб. Ялкын. Шулайрак языла. Күрә истә калсын өчен бик күп тапкыр безгә язырга кирәк һәм бик күп тапкыр инде укырга. Күрә без өйрәнгәннәрне 10 тапкыр ким дигәндә укып чыгарга кирәк. Һәм инде һ хәрефен бер бит дәфтәр битенә язып чыгарга. Яңа өйрәнгән сүзләрне һәрберсен инде 3-3 юл язып чыгарга кирәк. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә безне тәүфыйк хидаят бирсен. Шушы динебездән аңлатсын һәм инде дәвамчылык кылып Куранны өйрәнергә ярдәм итсен. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.